Кошлар бу утрау өстеннән 7 секундта очып үтә. Арба белән аны 7 минут эчендә кичәргә була. Шушы кечкенә генә тыюлык утрауның Зөя елгасы ярында урнашкан Зөя утрау шәһәрчегенең тарихы шул кадәрле серле, фаҗигале һәм бай ки, аның язмышы аша Русиянең соңгы 500 еллык тарихын өйрәнеп булырлык. Казаннан 15 чакрым ераклыкта Иделгә коючы әлеге Зигә елгасы буенда ике елга арасында биек тау һәм куе урман каплаган гаять иркен шәһәр салу өчен бик тә кулай тын урын. Кораблар кай яктан гына килсә дә, Идел буйлап елганың төньягыннан яки көньягыннанмы, яисә Зөя буенча көнбатыштан юл тотсынмы, Язгы ташу вакытында утрауга әйләнүче түгәрәк тауга сәяхәтчеләр, бигрәк тә тәҗрибәле гаскәриләр күзе тиз төшә торган була. Ышанычлы ныгытма, кирмән төзү өчен шуннан да яхшырак урын табу мөмкин түгел. Текә тау итәгенә якын килү юлын су кисә. Тирә-якта тигез кыр, түгәрәк тау бик тә отышлы урында. Койма тот та, Идел буйлап сузылган үтә дә әһәмиятле сәүдә юлын күзәтү астына ал. Соңрак патша титулы белән бергә күп нәрсә турында сөйләүче явыз кушаматы алган яшь бөек Мәскәү кнәзе Иван IV бу тирәнең мөмкинлекләрен бик тиз чамалый. Һәр юлаучы кагылгысыз дип кабул иткән бу урынның гасырлардан килгән шомлы даны да яшь кенәзнең ташып торган усал көчен тыя алмый. Кара Кирмән. Әлеге елга ярында яшәгән чирмеш халкы тыюлы тауны шулай атаган. Бу урынны алар каһәрләнгән дип санаганнар. Куркыныч риваятьләргә караганда, табуны бозучылар йөзләгән еллар буена тау астында йоклап ятучы явыз рух кулына эләгәсе икән. После распада Золотой Орды возникает три центра. Алтын Урда таркалганнан соң өч сәяси үзәк барлыкка килә. Болар Кырым, Төркия ярдәм күрсәтүче көчле үзәк, Казан, Алтын Урда варисы, Мәскәү яшь дәрманлы шәһәр. Билгеле инде, рус кенәзлекләре кысасында аңа тыгызрак була һәм иркенлеккә чыгу юлын ул көнчыгышта күрә. Ә көнчыгышка, көньяк көнчыгышка юл Казан аркылы үтә. Башка юл юк. Казан Мәскәү өчен көндәш тә, көнчыгышка капка да булып тора. Казанга уңышсыз походыннан соң явыз патшага күкләрдән ишарә иңә. Көтмәгәндә төшендә үзе күз салган тауны патша яңадан күрә. Әмма бу гадәти күрүенә булмый. Аңа әлеге урында шәһәр салу турында фәрман бирелә. Йокыдан уянгач, патша бу күренешнең төш кенә булмавын аңлый. Хыялы белән илһамланган явыз Иван үзенең даһи һәм чиксез дуамал планын гамәлгә ашыра. Аның планы шул дәрәҗәдә тәвәккәл була ки, Ауропа дипломатлары бу турыда үзләренең монархларына ничек кенә сөйләп тә, аларны ышандыра алмыйлар. 1550 елның кышында бик яшерен рәвештә Патша дьяклары күзәтчелегендә Иделнең үрге агымы тирәсендә Углич төбәгендә эш кайный башлый. Бөтен бер кирмән кала диварлары, манаралары, чиркәү һәм торак йортлары өчен буралар эшләнә. Яз җитүгә, бүрәнәләргә тамга салып, бураларны сүтәләр. Хәйләле яңа шәһәр төялгән кораблар Зөя тамагына таба юл ала. Ай буе йөзеп, 16 майга билгеләнгән урынга килеп җитәләр. Су өстендә йөзеп килүче шәһәр белән бергә кораб баржаларга һәм салларга төялеп, меңләгән төзүче, аларның гаиләләре һәм зур гаскәр килә. Ай да үтмәстән, түгәрәк тауда дружина ярдәме белән могҗизалы шәһәр үсеп чыга. Зурлыгы ягыннан Зөя кирмәне ул чакта Новгород, Псков, Мәскәү кремльләрен узып китә. Зәңгәр сукырда Идел буйлап корабларга төялгән агач кала килә. Шул елгада балыклар йөзә. Зөя шәһәрчегенең бөек императрица Екатерина II бүләк иткән туграсында корабларга төялгән кала сурәтләнгән. Бу уйдырма образ түгел, бу чынбарлык. Кирмән биредә төзелмәгән, ул монда йөзеп килгән. Бу гаҗәеп зур хезмәт кайда башкарылган? Зөя кирмәне кайда туган? Җавап булып шундый ике фикер яшәп килә. Беренче фараз буенча борынгы рус шәһәре Углич саналса, икенче фараз зур булмаган тыныч кына Мышкин каласын күздә тота. Галимнәр исә бер фикердә. Шушы ике шәһәр арасында булырга тиеш дип баралар. Ул чорда әлеге урында борынгы кенәзләр нәселеннән килүче Ушатыйлар биләмәләре булган. Я считаю, что город Связку убили. Мин дигәне Мышкинда да, Угличта да түгел, бераз остарак корганнар дип уйлыйм. Ни өченме? Елъязманы искә төшерик әле. Елъязмада болай диелә: Явыз Иван дьяк Иван Выродковны үз янына чакырып китерә дә аны Углич өязенә Ушатыйлар биләмәләренә җибәрә. Шәһәр төзелешенә бүрәнәләр кисеп, елга буйлап аска төшерергә куша. Әнә шунда Идел буйлап Углич белән Мышкиннан астарак кисеп әзерлиләр дә инде шәһәргә дигән бураларны. Алай гына түгел, Идел шул урында чын мәгънәсендә кораблар йөзәрлек булып ага. Менә шунда яр буендагы комлы калкулыкларда әйбәт нарат урманнары үсә. Шуларны кисеп коралар да инде бу шәһәрне. Бүген Углич музеенда мәһабәт Зөя кирмәне төзелгән чор белән бәйле кайбер нәрсәләр саклана. Мышкин музеенда да Зөя шәһәрчегенә багышланган почмак бар. Анда да кирмән корылган урын буенча тикшеренүләр бара. Исследование, проведенное краеведами города. Зөя корылган урын турында Мышкинда барган тикшеренүләр ике факторга нигезләнә. Беренче фикер Углич өязендә Ушатый кенәзләре биләмәләре тирәсендә. Икенчесе, Иделнең үрге агымының авыр йөк, бер бөтен шәһәр төягән кораблар имин узарлык өлешендә. Эзләнүләрнең ике юнәлеше дә шуны күрсәтә. Ушатый кенәзләренең биләмәләре дә, ышанычлы саналган елга юлы да Иделнең нәкъ менә шул өлешенә, ягъни елганың сул ягы буйлап Мышкин һәм Малога шәһәрләре арасындагы урынга туры килә. Шундый зур ныгытманы дүрт атна эчендә корып кую дөнья күләм шәһәр төзелеше тарихында сирәк очрый торган искитәрлек очрак. Ул дәвер өчен бу ныгытма зур һәм ышанычлы гына түгел, үтә заманча да була. Кирмәннең диварлары 2,5 километрга сузыла, 18 манара белән ныгытыла. Манараларның җидесе аша юл салырлык була. Иң мөһиме, Иделгә караган Раштуа капкалары. Күтәрелмә рәшәткәле бу капкаларның биеклеге 6 саженга җитә. Капка өстендәге манарада гарнизон өчен бүлмә һәм ике төрмә урнашкан була. Су белән тәэмин итү өчен инженерлар Чуртан һәм Зөя елгаларына берничә яшерен юл уздыралар. Зөя тамагындагы әлеге ныгытма Зөя яңа кала атамасын ала. Зөя төзелеп берничә ел үткәч, барлык манаралар, диварлар, корылмалар һәм шәһәрнең халкы турында җентекләп сөйләгән теркәү китабы языла. Теркәү китабы Зөяне кирәкле атрибутлары, Кремль, әйләнә тирәсендә өстәмә дивар белән уралган хуҗалыклары, бистәләре һәм күп санлы гыйбадәтханәләре булган чын шәһәр итеп күрә. Һәм биредә агачтан Изге Мәрьям ананың туган көне хөрмәтенә зур чиркәү төзеп куйдылар. Барча гаскәриләр, боярлар, сәүдәгәрләр, байлар һәм гади кешеләр шәһәрдә үзләренә якты йортлар салып, тормышларын әйбәт кенә көйләп җибәрделәр. Һәр кеше шат, күтәренке күңел белән Ходайга рәхмәт укыды. Төньяк-көнчыгыштан һәм көньяк-көнчыгыштан Кирмәнне киң мәйданда хуҗалыклар әйләндереп ала. 700 дән артык ныклы йорт, шуңа өстәп Иделгә таможня биналарына, ямщиклар һәм татар сәүдәгәрләре өчен махсус төзелгән йортларга амфитеатр булып пешүче кунак өйләре һәм алар өчен зур базар була. Биредә ипи пешерәләр, селитр ясыйлар, квас куялар, сыра пешерәләр. Якты ярминкәләр каласы Зөянең бүгенге җанлануына үзенчәлекле рәссамнар осталыгы да этәргеч бирә. Алар үзләренең иҗат остаханәләре итеп бу ямьле утрауны яратып сайлыйлар. Золотой город назывался Свияжск. Әлеге алтын шәһәр Зөя дип атала. Көймәләрдә бик күп халык килә торган була. Алар төрле товарлар, әлбәттә инде келәмнәр, искиткеч матур тукымалар, төрле ат дирбияләр алып киләләр, чүлмәкләр, сыбызгылар, уенчыклар, кәнфитләр, бәлешләр. Русиядә нәрсә җитештерелсә, бар да шул кадәр күп була. Чынлап та бик зур бәйрәм була ул. Зөядә яшәүчеләрнең саны ул чакта Казанның өчтән икесе. Шәһәр кәсеп һәм сәүдә белән тулы була. Сәүдәгәрләрнең шәхси капиталы берничә гасыр дәвамында күпләп һәм бик теләп Зөя үсешенә тотыла. Өязнең үзәгенә әйләнеп, Тугралы кала булганнан соң, Зөя шәһәре Чабаксар, Цивильск, Козьмодемьянск, Васильсурск, Царев-Кокшайск, Царево-Санчурск һәм Яранск өяз шәһәрләренә баш булып тора башлый. 18 гасыр башында император Павел I Зөядә, Успение монастыренда, Мәрьям ана иконасы каршында Ходай сагындагы бу кечкенә шәһәргә тынычлык һәм иминлек теләп гыйбадәт кылган. 1829 елда император Николай I шәһәр урамнарын туп-туры ясатып, Зөянең генераль планын раслый. Шулай да элеккеге план нигезендә кайбер урамнарның ямьле бормалары үзгәрешсез кала. Зөя урамнарының матур исемнәре дә, бигрәк тә шул урамдагы гыйбадәтханә хөрмәтенә аталганнары гасырлар буена саклана. Александр Пушкин Зөяне күреп таң кала. Шагыйрь Буян утравындагы әкияти шәһәрне нәкъ әнә шулай күзаллаган була. Тик бер имән үсә тауда. Ә хәзер анда яңа сарайлы матур кала, чиркәүләре алтын башлы, бакчалы зур йортлар яхшы. Вакыт үтү белән тыныч һәм бай утрау шәһәрчек хәрби ныгытмадан рухи тормыш үзәгенә әверелә. Ул искиткеч матур монастырьлар каласына хас кабатланмас күркәм төс ала. Утрау шәһәрчеккә элеккечә патша шәхесләр дә килеп тора. Казан телеграфы газетасы 1913 елның 25 апреленнән. Бүген безнең гадәттә бик тын шәһәребез Бөек княгиня Елисавета Федоровна килү уңаеннан сөенечле дулкынлану кичерә. Бар халык, олысы да, кечесе дә урамда. Риваятьтә әйтелгәнчә, түгәрәк тауда шәһәр калкынганчы, чирмешләр бу таудан кыңгырау тавышы ишеткәннәр. Кирмән төзеләсе урынны изгеләндерүче картны әсир алырга тырышканнар. Әмма файдасыз, аңа аткан уклары сынып җиргә коела торган, ә ул үзе серле генә югалган. Соңрак тау кешеләре преподобный Сергий иконасында теге картны таныйлар. Шулай итеп, Радонежның могҗиза тудыручысы Зөянең яклаучысына әйләнә. Шәһәр төзелеп бетүгә, Явыз Иван Зөя яңа каласына монастырь тормышы урнаштырырга дип изгеләндерүче Германны җибәрә. Герман җәсәденең калдыклары монда үзе исән чакта кайгыртып яшәгән һәм догадан калдырмаган җирдә гасырлар үткәч тә саклана. Агачтан салынган Троица чиркәве яныннан аның никадәр еш үтеп йөргәнен кем генә әйтә алсын. Шунысы гаҗәп, 16 гасыр урталарыннан бирле сакланып килә ул чиркәү. Углич янында киселгән, Идел буйлап агызылган һәм 1551 елда төзелгән корылмалардан ул бер үзе калган. Уйлап кына карагыз, 500 гә якын ел элек корабларда нәкъ менә шушы бүрәнәләрне китергәннәр бит. Чиркәүне Троица көнендә 1551 елның 17 маенда изгеләндергәннәр. Һәм шул урында Троица Сергий монастыре урнашкан. Бу агач гыйбадәтханә ничек имин калды икән? Ходай һәм төзүчеләр сәнгате ярдәме белән. Ул вакытларда пычкы кулланмаганнар, балта белән эш иткәннәр. Пычкы агачны теткәли, ә балта агачка үз-үзен саклап торучы эз генә сала. Троица чиркәвендәге күп кенә иконалар да сакланып калган. 16 гасырда язылган икона шедеврлары Татарстан Республикасының Дәүләт сынлы сәнгать музеенда саклана. Реставрацияләүчеләр осталыгы нәтиҗәсендә борынгы иконалар гасырдан гасырга күчеп яши киләләр. Зөянең Иоанн Предтеча хатын-кызлар монастыренда 18 гасырда билгесез оста тарафыннан язылган барча хәсрәтләр шатлыгы Мәрьям ана иконасында бик олылыйлар. 20 гасыр башында Зөядә әйбәт акустикалы һәм гаҗәеп матур бизәлгән иң зур чиркәү салына. Һәм аңа барча хәсрәтләр шатлыгы дип исем бирәләр. Аның төзелүе Иоанн Предтечи хатын-кызлар монастыре чәчәк атуның иң югары ноктасы. Бу һәлакәт алдыннан чәчәк ату була. Бик тиздән миллионлаган хәсрәтле диниләр Мәрьям анадан яклау сораячаклар. Чиркәүнең әнә шундый зур булуы большевикларда аны ашлык амбарына әйләндерү уе тудыра. Зөя халкы аларның изге гыйбадәтханәгә тракторлар белән үк барып керүләрен искә алалар. Мең елда рус халкы кара халык хәленә төшә. Кызыл террор вакыйгалары башланган мәлдә Лев Троцкий болай дип белдерә: "Без Русия өчен канлы мунча оештырабыз". Бу гамәлен ул Зөядән башлый. Хәтта үзенекеләрен дә кызганмый. Троцкий үзенең беренче децимациясен нәкъ менә Зөядә үткәрә. Хәрби тәртипне ныгыту йөзеннән сугыш кырыннан качкан отрядтан һәр унынчы кешене аттыра. Таланган, могҗизалы утрауның дин әһелләре газаплы үлемгә дучар ителәләр. Бар заманнар һәм халыклар сатлыгы Иуда Искариотка һәйкәлне дә, аны революция гыйсьянчысы, һәм дини карагруһчыларга каршы чыккан беренче көрәшче буларак танып, Троцкий Зөядә куйдырган дип сөйләүче риваятьнең гражданнар сугышы елларында ук тууы очраклы хәл түгел. Бу имеш биредә, Зөянең үзәк Раштуа мәйданында яңа власть килгәнче атаклы Раштуа чиркәве бизәп торган мәйданда оештырылган. 16 гасырда бу урында Явыз Иван үзе гыйбадәт кылган. Зөянең 12 гыйбадәтханәсеннән алтысы тулысынча җимерелә, дүртесе шартлатыла. Изге Герман җәсәденең калдыкларын вәхшиләрчә казып алып, каракларча утраудан чыгаралар. 16 гасырның танылган осталары төзегән атаклы Успение монастыре башта ГУЛАГның сәяси төрмәсенә, соңрак 5000-нән артык репрессия корбаны һәлак булган психик авырулар хастаханәсенә әйләнә. Бүген яшь буынга ул фаҗигале көннәр турында Успение монастыре диварлары янында сәяси репрессия корбаннарына багышлап салынган монумент сөйли. Куш учтан югарыга омтылучы күгәрчен тынычлык, өмет һәм мәхәббәт символы. Революция бураннарын һәм кулак сынауларын үтеп, кайчандыр әкият кебек матур булып утырган Зигә сагышлы бер күренешкә әверелә. Шәһәр әкренләп югала бара. 1932 елда Советларның Бөтенроссия Үзәк Башкарма комитеты президиумы карар кабул итә. Зигәне ТАССР шәһәрләре исемлегеннән төшереп, авыл җирлеге дип санарга. 50 елларда Куйбышев су саклагычы төзелә башлау белән Зөя халкына йортларын сүтеп, коры җирдәге районнарга күчү турында әмер бирелә. Зөянең тулысынча су астына китмәве үзе бер могҗиза. Ахыр килеп, шәһәрчек үзенең алтын түәле чиркәүләре, йортлары, бакчалары белән бер утрау булып кала. Зөя Русиянең иң үзенчәлекле урыннарының берсенә әверелә. Бик аз вакыт эчендә кеше яшәми торган буш утрауга әйләнә. Биредә яшәүчеләр бөтенләй калмый диярлек. 70 ел буена монда бер генә бина да төзелми. Бер генә дә. Зөя сүнеп бара. Әйтерсең лә, торгынлык елларында ул хәрәкәтсез кала. Сәнәгатьсез, автомобильләрсез, заманча йортларсыз. Вакыт аның өчен туктый. Бу үзенчәлек иҗат кешеләрен утрауга магнит кебек тартып китерә. Цивилизациядән еракта аларда үзенә башка бер илһам уяна. Первый раз я в Свияжск попал, когда учился. Зөягә мин беренче тапкыр сәнгать училищесында укыганда килеп чыктым. Безне бирегә укытучыбыз алып килде. Бу монда беренче килү иде. Ул миңа шунысы белән истә калган, Без ниндидер этюдлар язарга тырышып карадык. Әмма безнең бер нәрсә дә барып чыкмады. Чөнки Зөя үзенең көче, яңа тәэсирләре белән яулап алды безне. Иҗатка көч калмады. Мин монда килеп эләккәч, чын мәгънәсендә шул чалшайган иске йортлар, ямаулы түбәләр белән авырый башладым. Минем ул темага рәсемнәрем күп. Утрау уйлап йөри-йөри, мин тансыклап сеңдердем ул тәэсирләрне. Тишина. Вот знаете, такое чувство, вот работаешь. Сез беләсезме, тынлык ул шундый тойгы, утырасың, эшлисең, тынлык, берәрсе килеп чыкса иде дип уйлыйсың. Беркем комачауламый. Синең хезмәтеңне ихтирам итәләр. Бу әйбәт. Син дә аларны хөрмәт итәсең. Сыерлар бик күп иде, сарыклар да. Нәрсәсе яхшы? Кешеләр терлекләрен иркенләп чыгарып җибәрәләр. Ә алар утраудан бер кая да китә алмый. Бу бит менә дигән, терлек көтәсе юк, ул үзе йөри. Зур-зур көтүләр бар иде. Мы уже все прижились к этому месту. Без инде барыбыз да җайлашып беттек бу җиргә. 22 ел монда яшибез. Бу йортны хатыным сатып алды. Мин Мәскәүдән кайттым бирегә һәм җитди рәвештә рәсем сәнгате белән шөгыльләнә башладым. Ул вакытта Зөя миндә, әлбәттә, үзенә бер төрле хис уятты. Бу урын изге булганлыктан, сюжетлар үзләреннән үзләре языла иде. Без үзенә башка бер урында, Ходай канаты астында тоя идек үзебезне. Көннәрнең берендә кунакка килеп, рәссамнар бу җирдә дистәләгән елларга тоткарланганнар. Биредә яшәү өчен иң гади шартларның юклыгы да куркытмаган аларны. Зөя халкы үзе дә күптән килешкән моның белән. Шулай күнеккәннәр. Кыш көне елгада боз туңгач, утраудан чыгып йөрү җайланган. Ә менә көзләрен боз ныгыганчы һәм язгы ташулар кузгалгач, Зөядә тормыш туктап торган кебек була. Каршы ярга чыгу мөмкинлеге бөтенләй бетә. Йөкле хатыннарны зур җиргә алдан чыгарып куйганнар. Бу вакытта үлем-җитем дә зур җайсызлык тудырган. Чөнки зират елганың аръягында булган. Ә графиктан тайпылучылар ни эшләгән дисезме? Бар да бер тавыштан, андыйлар булганы юк, диләр. 1960 елда СССР Рәссамнар берлеге рәисе академик Крабарь Успение чиркәвенең сирәк очрый торган гаҗәеп матур бизәкләрен һәм архитектура һәйкәлләрен саклау мәсьәләсен күтәрә. Русия сынлы сәнгать мәктәпләренең берсендә дә аларга тиңдәш вариант юк. Ходай өчен һәлак булган сугышчы, ат башлы итеп сурәтләнгән изге Христофорны бары тик монда гына күрергә була. Чиркәүнең түрендә яшь патша Явыз Иванның үзе исән чакта язылган уникаль портреты эленгән. Зөя яңа каласы төзелеше төгәлләнгәндә, аңа 20 яшьтән әз генә артыграк була. Успение чиркәвенең бизәкләре әле 16 гасырда ук ясалган була. Ак таштан төзелгән гыйбадәтханәдәге борынгы иконаларның безнең көннәргә кадәр саклануы үзе бер могҗиза. 1556 елда Постник Яковлев белән Иван Ширяй чиркәү торгызалар. Риваятьләргә караганда, Казан Кремленең диварларында, Мәскәүдәге Василий Блаженный чиркәвендә Псковның атаклы осталары төзегән. Зиянең Успение чиркәве Русиянең сирәк очрый торган гаҗәеп һәйкәле. 1962 елда кечкенә генә бу утрауның тагын 20 бинасы федераль дәрәҗәдәге әһәмияткә ия дип танылды. Тагын 10 ел узгач, сакланып калган гыйбадәтханәләрдә яңадан торгызу төзәтү эшләре башланып китә. Күп еллык тәнәфестән соң Зөядә яңадан җыр авазлары яңгырый. Изге Елена һәм Константин патшаларының бик борынгы мәхәллә гыйбадәтханәсе ачыла. Татарстан Республикасының беренче президенты Минтимер Шәрип улы Шәймиев тарафыннан бик мөһим карар кабул ителә. Зөя утрау шәһәрчеген һәм борынгы Болгар шәһәрен торгызуның зарурлыгын раслап, Россиянең Мәдәният министрлыгы белән килешүгә кул куела. Бик зур заманча план әзерләнә. Бу юлы инде утрауда шәһәр төзү турында түгел, аны яңадан торгызу хакында. Бу планны Символик исемле Яңарыш фонды тормышка ашырачак. Киң масштабта акча җыю кампаниясе башланып китә. Таңга калган утрау халкының күз алдында Зөядә яшен тизлегендә үзгәрешләр бара. Кешеләрне агач бараклардан һәм ярым җимерек өйләрдән заманча яңа йортларга күчерәләр. Юллар төзиләр, элемтә челтәрләре үткәрәләр. Архив документларын җентекләп өйрәнгәннән соң, утраудагы борынгы корылмаларны яңадан торгыза башлыйлар. Археологлар өчен Зөя чып-чын хәзинә. Утрау зур түгел, әмма аның һәр метры археологларга кызыклы. Табылдыклар күп. Хезмәт коралларыннан алып, Зөядә моннан берничә гасыр элек яшәгән кешеләрнең агач йортларыннан калган эзләргә кадәр. Свияжск, он очень интересен тем, что... Зөя шунысы белән бик кызыклы. Елга үзе гаять үзенчәлекле. Анда кораблар йөзмәгәнлектән, әле борынгы кешеләрдән үк калган яшәү урыннары елга күренешен бозмаган. Алар бар да сакланган. Без сурәтләп уздык. Тарихчы һәм археолог өчен бу бик кызык. Биредә кешелек тарихының барлык катлаулары күзәтелә. Зөянең йөзләгән еллар буена формалашкан, дым сеңдергән яшәеш катлавында сирәк очрый торган агач корылмалар, тоташ урамнар, чынаяк кирпеч һәм балчыктан ясалган көнкүреш кирәк-яраклары яхшы сакланган. Зөя калкулыгы борынгы Иделнең уң ягыннан аерымланган елга яры. Зөягә охшаш башка урыннар дөньяда юк диярлек. Урнашу үзенчәлеге, табигый ландшафты гүзәллегенең борынгы шәһәр төзелеше шедеврлары белән бер бөтен булып үрелүе утрау шәһәрчекне ЮНЕСКОның мәдәни һәм табигый мирас исемлегенә кертергә мөмкинлек бирә. Биредә тарих белән бүгенге көн янәшә атлый. Археологлар борынгы чүлмәк ватыкларын эзләп табалар. Ә хәзерге чүлмәк осталары Зөядә яңа савытлар әвәли. Борынгы шәһәрдә яңа баштан тормыш кайный. Аның яңарыш символы булып, киләчәктә зур бакчага әвереләчәк яшь алмагачлар үсә. Алар Толстойның биләмәсе Ясные Полянадан кайтартылган. Лев Толстойның карт бабасы нәкъ менә шушында Зөядә гаскәр башлыгы булып хезмәт иткән бит. Вакытлар бәйләнешен чагылдырып, яңа тормыш үсентеләре ныгырлар һәм яңадан торгызылган шәһәрне алма бакчалары бизәр. Биредә зур кунакларга өйрәнгәннәр. Зөя электән үк Казанның ал капкасы булып торган. Титуллы шәхесләр, дәүләт кешеләре могҗизалы бу утрауны урап үтмәгәннәр. Күп гасырлар элек ничек булса, хәзер дә бәйрәмнәр күп халык белән күңелле уза Зөядә. Бүген монда үзгәрешләр чоры, мәшәкатьле, кыен, әмма сөенечле һәм тансык. Борынгы шәһәрнең саклану үзәге Зөя музее. Биредә атаклы агач тирмәннең чын гәүдәләнешен күрергә була. Археологик табылдыклар бер гасырдан икенчесенә күчеп, Зөянең тарихи елларын санап баралар. Ачык һавада, елга уртасындагы биек калкулыкта утырган бу музей ачык йөз белән үзенә бәйрәмгә кунаклар чакыра. Зөя ашларыннан авыз итәргә, чын рыцарьлар турнирын күрергә, җәядән атып карарга. Бүген утрауда яшәүчеләрнең саны күп булмаса да, барлыгы 246 кеше. Көндәлек туристлар саныннан да азрак. Аларны артистлар да килеп куандыра. И моя родина здесь. Я никуда не хочу отсюда. Минем ватаным шушында. Моннан беркая да китәргә теләмим. Яшь вакытымда андый мөмкинлек бар иде. Күпләр шәһәргә омтылды, ә мине бу җир тартты. Кая булса да киткән җирдән үз ярыңа кайтып җитүгә, үз һаваң белән тын алуга ук җиңелрәк булып китә. Әйтәсе килгән сүзем шул, минем ата-бабаларымның ватаны һәрвакыт яшәячәк, ул югалмады. Гасыр буена диярлек Зигә тын утырды. Бүген утрауның иң биек ноктасындагы корылма Никола гыйбадәтханәсенең кыңгыраулы манарасы. Яңадан туган шәһәргә ул яхшы хәбәр. Благовесть тарата.